Сеулейде яшәүче Татьяна белән Геннадий Усмановлар күптән зур йортлы булу белән хыяллана. Гаиләләрендә 3 бала, 13 яшьлек Валентин, 8 яшьлек Таша һәм 1 яшьлек Светлана үсә. Бүгенге көндә гаилә зур булмаган йортта яши. Торак мәйданын киңәйтү мәсьәләсе күптән килеп баса. Усмановлар икесе дә авыл җирендә эшли, механизатор Геннадий өчен хәзер кызу эш өсте. Татьяна агрофирмада эшли, хуҗалык эшләре дә алып бара. Йортта эш хәттин ашкан, сыер, дуңгыз, кош-кортлар ашатасы, бакчада карыйсы бар. Өлкән балалар әти-әнисенә бурыша инде. Весной сажаем лук, морковь, огурцы, помидоры. Вот поспели уже лук. Усмановлар 15 ел бергә яши. Быел хыяллары тормышка аша. Торак шартларын яхшырту өчен хөкүмәттән субсидия алу мөмкинлеге туа. Татьяна белән Геннадий Усмановлар авыл территорияләрен комплексы үстерү дип аталган программага керә. В 2015 году мы узнали об этой программе. 2015 елда ирем белән әлеге программа турында авылдашлардан ишеттек. Башта фундамент салдык, брустан йортның стеналарын күтәрдек, түбәсен яптык. 2018 елда яңа программага керү өчен гариза бирдек ди Татьяна Усманова. 124 квадрат метр мәйданлы йорт 30% әзер инде. Беренче катта зал, керү өлеше, санузел һәм кухня. Икенче катта исә йокы бүлмәләре булачак. Гаилә 5 ел элек башлаган төзелешне тәмамлау өчен субсидия көтә хәзер. Авыл территорияләрен комплексы үстерү дип аталган программа 2020 елдан гамәлдә. Күп гаиләләр торак мәсьәләсен хәл итәчәк. Программа предполагает, что Бу программа буенча федераль һәм республика бюджеты хисабына авыл җирендә яшәүче һәм эшләүче гаиләләргә йорт бәясенең 70% өчен субсидия алу каралган. Субсидия авылда йорт сатып алуга яки төзүгә бирелә. Монда төп шарт гаилә бюджет өлкәсендә я агросәнәгать комплексында кимендә 5 ел яшәргә һәм эшләргә тиеш ди район башкарма комитетының торакны исәпкә алу һәм бүлү бүлеге башлыгы Светлана Филюшина. Районда 2020 елдан бирле авылда яшәүче 120 гаилә йорт төзүгә субсидия алды һәм торак шартларын яхшыртты. Бүгенге көндә 6 гаилә чиратта тора. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.